Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар-информ мәгълүмат агентлыгы. Равил Шәрәфиев 70 яшьлегенә багышланган кичәгә атка атланып килде. Каршы төягә, ишәккә дә атланып килгәне булды. 75 яшенә сәхнәгә велосипедка атланып килеп чыкты. Инде бу юлы аны нәрсәгә утырып килер дип көтәсез? Равил абыны мин уйлыйм, юбилейда сәхнәсеннән килеп чыгар дип. Равил Шиһабуллы Шәрәфиев 1938 елның 5 апрелендә Татарстанның Балык Бистәсе районы Олы Солтан авылында туа. Мерседеста отырып чыгуым уйлыйбыз инде. 1961 елда Мәскәүнең Щепкин исемендәге Югары театр училищесын тәмамлагач, Татар дәүләт академия театрында эшли башлый. Күңел картай милийләре дөресме? Дөрес. Мин гомер буе картлыктан куркып яшадым. Нәдән кеше картайса, аның күңеле дә картайса иде. Картайган сайын хәзер икенче фикергә киләм. Ярый әле Алла саклаган, күңел картаймый. Равил абый бу юлы Матай белән чыгар инде. Татарстанның Мусаҗелик исемендәге бүләге лауреаты. Татарстанның һәм Россиянең халык артисты, Татарстанның Габдулла Тукай исемендәге Судья Средневековьем ишетен берегизе, яшьлегенә килеп кайтсын. Минемчә шулай. Принципиаль, үзсүзле, фаркlı дәрәҗәдә була. Миңа калса, ул бөтенләй юбилейга килмәс. 25 яшьләргә театрга калдыгыз. Бу күчмешкә әйтергә кирәсез. Сезгә юкталып калдыра кирәсез. Аллаһ сакласын. Әйе, бүгенге бәйрәменә Равил аганың сәхнәгә ни рәвешле килеп чыгачагын шушы минутларга кадәр беркем белә алмады. Ул безгә мине бик дәртле музыка астында чакырырсыз. Һәм ничек чыкканымны да шунда күрерсез дип кенә әйтте. Шулай итеп, сәхнәдә Татарстанның һәм Россиянең халык артисты, республиканың Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Равил ага Шәрәфи. Hayırlı kеш, hürmetli tamaşaçılar, dostlar, tuğanlar. Менә 75 яшьтән соң юбилей үткәрмәм дип ант иткән идем. Антымда тора алмадым, боздырдылар. Мине әллә алдалар инде. Эшләми ярамый, халык сорый ди. Сораучы булдым икән. Аны Рахмат. Чөнки Совет вакытында халык сорауы буенча безнең бәяләрне арттыралар иде. Майның, итнең шундый хәл булмаган икән дип тора. Рахмат. Менә кадерле дуслар, минем туган көнне әйттеләр инде. Минем әнием әйтүем буенча, мин язгы ташу вакытында туганмын. 5 апрель көнне язгы ташу булгач, яз иртә килгән булырга тиеш. Мин хәтерем булай бик яхшы булса да, үзем туганымны хәтерләмим. Ишәптер. Ләкин уйлыйм, тугач та башка балалар шикелле миндә җылап җибәргәнмендер дип. Безнең
Мәшһүр артистimiz, сырның халық артисті Халлаға Әбзәлилов әйткән иде безгә. Ни өчен бала туу белән җылый? Үләсеннән куркып дип. Үлемнән куркып дип. Мин дә җылаганмын, ләкин мин мәгънәлерәк җылаганмындыр дип уйлыйм. Чөнки мин туган вакытта, мин туган елда безнең илдә сәяси репрессияләр көчәйгән чак Татарстанның бик гүзәл затлары юкка чыкты. Шулар арасында минем яраткан драматургым Кәрим Тинчурин да. Минем туганымны хәтерләмим дидем, беренче үземне былай хәтерләйм. Безнең өебез зур түгел иде, анда пышмак бүлмәсе бар иде, анда зур мич, аш пешерәләр, сәкесе бар юклыйбыз шунда. Бар түряк, анда зур мишкә ташкан путовка дигән озын мич тора иде инде. Ул көн сайын ягыла торган. Шул мин пышмак ишигеннән карап торам, шушы мишкә сөялеп, узын мишкә шундый ук узын 2 метрлы минем әти басып тора. Аның алдында сәгать тирәсендә зәйлеп 5-6 7 ир кеше ашап ичеп утыралар. Соңыннан гына белдем мин бу мондый хәл булган икән. Безнең авылга шул 41 ел булса кирәк инде мин хәтерләгәч, әти булгач, язым икән инде ул бик пычрак көн булган. Булар берничә улауда авылның теге башыннан киләләр, бөтен кешегә сорыйлар кертергә, кунырга, беркем дә кертмәй. Ярый безнең әти өйдә була, әти бик кунакчыл була, буларны сыйдыра, җылыта, ашата. Иртә белән менә минем шул тәрәзәдән ишектән карап торуым, әти басып торып тегеләр утыру, шушы урысларның ашап утырулары булган икән бу. Бу урыс авылы 12 чакрым иде бездә. Хәзер шуга ашаганнар да инде спасибо дип чыгып киткәннәр булар. Спасибо әйтмәм мөмкин түгел андый вакытта. Шуннан бер күп бер вакыт узгач, минем әти карый да моның столярный балтасы юк. Бүкәнгә кадап куйган. Бу ни хәл? Авылда караклык юк. Бу шушы урысларның гына эше инде дип. Атына да мылтыгын тагып чыгып китә тегеләрне куырга. Булар урыс казысына җиткәндәрәк кенә куып җитә дә әйтә: "Ребята, вы сперли у меня топор, пожалуйста, у кого дайте". Бөтенесе әйтә: "Юк, бездә юк" диде. Алайса тентигез ди. Тентиләр дә берсеннән табалар. Хәзер балтаны миңа бирәләр. Әти әйтә: "О, накажите уж сами, я не буду вмешиваться". Шуннан тегене дүмбәс дип башылар шактый каты гына ачу килә бит ул. Бөтен кеше карак түгел бит. Шуннан әти әйтә: "Я не такой жестокий. Хватит, остановитесь. Если сочтете нужным, продолжите без меня", диде, атына атланып китә. Күпмедер киткәннән соң борылып карасалар, караса әти, тегеләр һаман тегене тукмап яталар икән. Менә минем күңелдә калган вакыйга шуңа килеп тоташты. Әле аңа хәтле минем балачагым бар иде, мин әтинең сугышка киткәнен хәтерләмим ни өчендер. Менә барын хәтерлим, киткәнен хәтерләмим. Шуннан мин үземнең хәтерем 43 елны гына тәгаен ачылды. Минем улы абыем да сугышка китте. Шул вакытта инде бөтен аның яшьтәшләре җыелып, һәрбер өйгә кереп, шунда җырлашып, җылашып, хәзинәдә бары белән сыйланып, саулашып йөриләр иде. Киттеләр. Китүгә бер ай тулуга безнең урамнан түгел, Зирак урамнан, Калаягы урамыннан Харис абый дигән бер кеше үле хәбәре килә, булар белән киткән. Менә шушы вакыт арасында минем бик күп исемнәрем тулды, бик күп вакыйгалар тулды, ләкин менә бу үлгән абыйның исеме дә шушы вакыйга да хәтеремнән чыкмады. Мен шушы сугыш башлангач инде 43 елдан соң үземне хәтерли башлагач, абый китте сугышка, апам белән абыем мәктәпкә йөриләр, әни фермада эшли, мин өйдә сарык бәрәннәре, кәҗә бәтәләре, бозау белән
Günler boyu üyde yatam. Min uramga da qarıya almayım çünkü minamınday bir süyemli buz kaplagan terezeni minim tanım bilen ana erip dep joltup qaradım men açılıp bulmay şunda yatam indi berenler bilen. Min dürüsüngüne aytayım bir kurkak kişiydim. Kurkak fizik yaktan kurkak tugul min zemperilerden, üreklerden kurkaydım. Hem en kurkanım salam ayağı utkuzuydu. Men ayteleri ol iden yarığından kelip çığa eken deyip. Men şundan korkup, şunu kütüp, köpmü korktum, köpmü selametligim yo'qolgandir derim bitkendir indi. Lakin kelip çıkmadı ol salam ayağı utkuz. Mena şuşu vakit içinde bir narsa istide kalgan men tışqa çıkıp yürümeydim. Yumuşumlu idegine ötüm bana temir çülmek koyganları şunda bütün işim başkarla. Çünkü çıkıp yürügen benim ayakka kirge de yok. Çıksan anda buz katkan, ayak katta da tirisi üzülüp kalı ihtimal da var. Ayağının ikinci yağı da var. Çıksan salkın kire zılı çığa. Anısı da yaranmayken. Şuna göre yine çıkarmaganlar indi. Lakin bir gacayip hal oldu. Şulay oturam, mene nersedir beni tartıp çıkardı yaldına. Yalan ayak çıktım, Kudayının hikmeti ayağımda çalışmay. Buzga, tuğmayı da. Şundan yal deşigini qarasam, yal deşigi bizning toktadan işlegen indi. Asta bir ramda piyala turgan. 11'de bulmagan. Şundan qarasam piyalanın tigi yağında appak sarık bereni art ayaklarına baskanda tuyağı bilen şuşa piyalanı şakı. Men buni kirtirge tiyiş bulganmındır indi. Bu narsa buldu Xudayım. Kirtirge tiyiş bulganmındır indi. Ni işindir kirtmedim. Alla indi Нәрсе произошло? Ничего не произошло. У нас не произойдет. Şol kirtmedim bittik verenle. Küresin bu işikni tigi yakta kilesine ağaç tıkıp eni bir kitap koygan bulgandır. Birden tigi şakıldap durmasın jille deyip. Onları nerseler üstten koşulgan mı? Kirtmişi kirip gittim men. Sondan bu vakıyalarını ulu aygaşkına iske düşürümde, men etem şul vakıtta şuşu berenini kirtken bulsam bu bit ağınız Boji bulgan, Xuday jibergen, izgi kişi bulur edim men dip, bik ukunip yürüdüm. Birazdan akılıma kilyaş ettim, eli yarı kirtmegenmin. İzgi kişi ulu bik ağır beyt o. Peygamberlerde bik rahat yaşamaganlar, ağır yaşaganlar. Eli ben etem günah kıla yaşavlarda bik singil tugul dip ulap koyam. Yar, o bala şağımның hadir en soңғы hatiresi әтиемнің өлі хабары келуі болды. 44 yılның 15 sentyabrında өлген хабары оның келді. Шул октябрьнің азапларында бұғай. Абыйым мәктептен қайтты да мен айта, әти өлген, әне қырда бәрәңгі шөплелер, мен шул шөттігін мен тағымынан мінәсіңді, барып әйт, әти өлгенін дейді. Мен кеттім, тыңдайм енді абый айткәш, жалан аяқ салқын, анда енді жерге бұзда түшкен сымар еді, тайып жығыла, тауыны мініп жетсем, әлі қайда ерақта, қатын қыздар бір шүмәлі ақырында еліп тұралар, барып жеттім, анда бәрәңгі күшілі екен, бұлар бәрәңгіні баталар тұқтырып, шында жайлап, әне көрдім де әне айтам, әне әти өлген дедім. Әлі менің өзім қайғыра білмейм ол уақытта, хабаргіне айта білем. Әне олым ешіттім, бар қайт дейді. Yok işebine andi vakitte eytüşlerde bulgandır haberi işitkəş. Onlar da bile zuha qaytindi, yaran mındıgın işleme deyip, yani qaytıp işesin o. Mında bitul qaygısın joğalta işli. Yani bütün qaygı hasretin şul iş bilen jova turgan gadeti var. Minen sonundan da işlegenin kurdum. Urak urganda, kişi bir bebke koyganda ikini koya sen şekilde işliydi.
şunday әни. Хәзер әти белән әнинең язмышына киләм. Минем әти белән әни революциягә хәтле бер-берсен күрешеп яратышкан булганнар. Ул 15 чакрым Искарыш дигән авылда минем әни. Ләкин әтигә бирми бабай. Алар урта хәлле крестьян була, әтиләр ярлырак. Шуңа күрә укмасның бер хәллерәк кешесенә әнине кияүгә бирә. Еллар үтә, әнинең баласы булмый, ярый теге кысыр булган ахыры ире инде. Алланың рәхмәте. Бу гражданнар сугышы да бетә. Әтинең хәзер гайрәте кузгала да, хатынсыз яшәп булмый бит. Яратканы бер генә ат җигә дә укмаска чыгып китә. Барып керә дә, тегенгә әйтә, бу минем яшьли яраткан кызым, сиңа моны бирделәр мин теләктән башка, ул мине ярата, миннән алып китәм. Әни дә әйтә, әйе, китәм рәхәтләнеп ди. Һәм алып кайта. Менә шундый чын мәхәббәттән яратылган кеше мин. Дөресен әйткәндә, мин үземдә яратмаган кеше белән яши алмыйм. Әле яраткан кеше белән дә кайватып та авыр хәлләр була албага. Нишлисең? Шул әтигә кайткач инде авылда кызыгып йөргән кешеләр дә була. Әйтәләр, җигет башың белән син кияүгә чыккан кыз түгел, алдың ди дә. Әни әйтәдер, миңа Зуха номинаны ди бер 10 кызга да алыштырмыйм ди. Менә шундый була минем әти. Һәм аның бу батырлыгы аның белән генә бетми, бүтән сугыш барышында аның бүтән сугыш гомере батырлык белән үтә. Аның батырлыгы турында интернеттан бер хәбәрне алган идек, анда бер ничәне bir орден, Кызыл Йолдыз ордені үшін генә дә ул 4 батырлык эшләгән, аның истәлеген укысаң, аның һәрберсе аерым бер герой бирә торган истәлек. Әле ул гына түгел, әти бер вакыт үзе 50 немецне әсир итеп алып кайта. Аның гәүдә зур, тавыш бик каты була, күздә акайсак шактый выразительный. Килеп чыгада да хәнде хак. Громовой тавыш белән бүтән немецлар ташлыйлар коралларын. Чөнки бер генә кеше чыгып, бу хәлле немецка хәнде хак дип кычкыра алмас, моның артында тагын йөзләгән, меңләгән кеше торар дип уйлыйлар. Бу бер үзе була. Ташлагач инде бу моныкы алып кайта. Югыйса бер тел алып кайткан өчен герой биргәннәр. Әмдә шымытыр. Күрәсең, менә үлү хәбәре килде дидем митинде. Үлү хәбәрендә язылган геройский погиб дип. Хат килде, аның белән бергә хезмәт иткән безнең авылның кешесе. Чөнки моны ни өчен сөйлим мин? Мин кем баласы икәнемне белдерәсем килә. Минем чөнки әтием миннән зуррак кеше. Хәбәр килә, сугыш бармаган чакта Польшада, Краков янында йөрәгенә туры пуля эләгеп үлә бу. Ярый үлә инде, үлә, сугыш бармаганда ничек эләкте үлде икән дип düşünдек тә, соңыннан кайткач мин аны чамаладым. Сугыш бетте, хәзер бәйрәм, җиңү бәйрәмен бик яхшы хәтерлим. Кыяшлы матур көн иде, анда трибуналар кырдылар, җыелыш җыйдылар. Элекке беренче сугышта булган кешеләр чыгыш ясады. Без менә күселәр ашадык, анда бакалар ашадык, фәлән төгән шул нәрсәләр истә калган инде. Бу дәүләт абыйда кайтып керде. Ни әтиянең орден медальләрен алып кайтам дип язган иде ул. Орден медаль дә юк, килеп безне, ятим балаларны башыбыздан сыйпап, сөйіп тә китмәде ул. Безнең яңа бөтенләй килмәде. Башта уйладым, нишлисең инде, шундый мәгънәсез кешедер дип йөрдем. Бер заман бардым мин моңа, мин әйтәм, орден медальләрен күрсәт әле дип. Әтинекен күрәсе килә, аныкын да алып кайткан бит. Юк, сандык төбендә инде бар диде. Бу
Үтті bu haller. Indi gümür üttü. Devlet abi öldü. Күрәсең әтине немецлар түгел, безнең геләр үзебезнекеләр үтергәндер дип уйлыйм. Чөнки ул батыр кеше. Батырлыгы була, анда теге политрук дип аталар балалар, теге бер нәрсә эшләмичә, теге күп сөйләп йөрүчеләр инде сугышта. Шуларсы бер нәрсә белән телгә килгәндер дә, бәлки aşın kilebiş, çünkü batırlıklar işlepte, isepte alınmağaç, üç harfli Urus sözü bilen de atağandır. Tege politrok beyt alarga zakın yok. Ana zürakka didiru yakından bitsin gelip. Mine şundi versin benim. Onda ana tege batır ismi bir mevnun ikinci sebebi de var. Çünkü Stalin indi Tatarlarına Sibir'e deportatsiyalarga plan qurgan bular ul vaqtda. Mında bu zvanilarni bermagiz Tatarlarga falan, ular deganda ketasi qolib degan navim bular. Mana shulay deb davlat abi bishara mumu halinde yurib, tege tansız o'lib ketdi. Ana endi yozmishdan tege dunyoda Alloh taolo o'zi hal etsin. Endi maktab hallarına kelganda maktabda men zengilgina o'qidim. Birinchi klassda menim daftarlar da bulmadı, kitap da bulmadı. Men o'qituvchilarning ratinglab o'tiradim. Jetdik 8 klassga. 8 klassga jetgach, men opamni qo'yib jetdim 5 yosh. Opam menim bilan birga o'tirib o'qidik endi. Bir partada ingliz tili kira boshladi. Unda o'tira opam menim. İngiliz tili öğrete başladılar, ne o apa deyip zürüydük bizden gayşapa. Anda var tike öğreteler, o diysizler, this is a pen, this is a pencil, falan. Bu hemen, this is a rap, this is a repsil dey. Minküle, mişik mağasın dey. İkinci günlük içede, this is a repsil, this is a rap dey. Pen akılgayım, pencil dey. Min hemen külem, neyi mağnasın derse, ne şap gülesin sen? Sonundan indi külmezsin, yudurğumunu şeyini küle başladım. Lakin apay hemen ritsal bulup kaldı. Min bir zaman indi Sovetlar Soyuzu giyimden İngilizce yatlarga aşirat gelip gitti. Min bana birinci günlük yatlap geldim. Şundan bastırıp sürüyeli oldu. Yatladın mı? Yatladım. Yok, yatladın mı? Kim yatladı? Men yatladım. Men okup birdim bana. Unbreakable Union of Free Public hazırdım. Lan men hanım. Great Rush has willed forever to stand created and struggle by will of the peoples united and mighty our Soviet land. Flag of the Soviet. Nasıl birdim? Şundan iki derske gilebiz tağın sürüyor artıklar bilerler mi? Kim bilen? Min bilen. Zide bir işle aldım. Zide bir işle aldım. Şundan hele bir belki yine şehir yatlağanıyım. Anısın hazır o kiskine yine. Ne? Rain, go away. Go again another day. Tom and Jane want to play. Younger kitkire kilir tegasin biri Tom bilen Jane'nin oyuncusu kila. Bu şehirne onagıma yüratı diverdim Moskov'da okuyor. Sonra silegende kulda bir şiş algan. Meni arkamda. Benim 65 yıl elek İran'a şehirim bilen 8 bişli aldık. Bana şunun bilen mektep yılları tamamlandı. Hazır okurga gerek bittiğinde ben uzak söyleyeyim. Kızık bulmasa sızgırırsız. Okurga koya kirge de bilmeyeyim. Benim hayalim yok ya. Birden bir koradım da gazeteler yıllarları şul Avul Hocalığı İnstitutunda agrofak var iken. Ben şunu kadar işleyelim. Agronomga bardım, imtihana girdim. Birinci imtihanda kimya. Kimyada şunday sorav, men bilmey turgan, men bile turgan sorav da yok yanda.
İkili koydular. Çünkü men himiden üsküne nerseni bilediriyim. Lakmus kağızın suğa tıksan al sulana. Nindidir paraşüklü suğa salsan puf ite. Tire bakanın butuna kistata didirsen tortadır ya. Mine şularını bildim. Şuna göre benim bir ninditegi ukinişte olmadı. Bayır kişiler imtihanın bir almasa oğluna koyturga uyala. Yüzüne kul salırga mataşuşçular var. Men bir tünni kundum da Pitreşler, şəliler aşağı zırlap sultana 65 yakırımını kayttım. Kişke kaytıp gittim. Avul Sovyeti председателі ұшырады да, мен айта, нешік бердің ме? Жоқ, şimdi бермей. Еткелі, ой, bir gaybat болған клубқа қазірге зав клуб керек, ертеден ішлей башлайсың дейді. Шунда мен зав клуб болып кеттім. Зав клуб болып ішлау енді ол ішлейм нешесі қанда клубны кешкені аласың, бары бір күндіз колхозға ішке ертелер енді. Шол оқышқа бір заман қыш күні семинарға бардық біз, клуб müdürler семинарына. Oturabız seminara üstelge bir ilan koyulgan. Moskov Shepkin ismindagi teatr училищесі Tatar studiyasına artistlikka ilan eteyindi. Priyom ilan etedi yazılgan. Bana okudum da, qaralım bu benim urun eken deyip, türdüm de kişiye tıqıp koydum. Bana iga istemeyindi. Bütün kişilerde görürüyor belki. İgayizm var indi her kışta. Hazır olmaya bizden indi saklana, müzeyde saklana. Indi imtihan neşik. Hazır bu kışlar ötte yetindi. Uqırga barga gerek bu ilan boyunca bardım Kazan'a. Girdim, zaявление verdim. Ondan imtihan vakti jetti. İmtihanға kirdim. Men kirdim. Endi men mektepte o'qiganda o'q Jalil chiqqan Jalilning tekshirmeni ilm shi'rini o'qib, rayonda diplom olib qaytgan kishi edim. Ani o'qidim. Shundan Sholoxovning ko'tarilgan shiram degan romanidan Shukar babayning baqa qo'shib Butqa pişiru turundağı özekni okudım. Tağım bir rindir mesel okudum indi. Okudum, aybetkine okudum. Şundan bu jüride oturuşu indi. Komissiya председателі Şirazdan Sarımsakov teatrının baş rejissörü men ayta, men bik nazik, uyalşan, suguna bilmeyim. Bir nindetiga qışqırıp ayta bilmeyim. Hazır aldan aytıp gittim sügünem, bik motor, katlı da sügüne bilem. Çünkü turmuş üretti. Ali bu vakta bilmeydim, sen bir yerde aşılanabilesiniz diye. Neyden bilmeyim, benim aşılanmanım yok. Öyle bizge bir aşılanı söz ayteli dedi de, şağıp gittiniz bundan barığız da dedim. Şondan Şirazdan ağa üstelge ağdı da gözlerimden yaş Jığıla güldü. Çünkü benim ol aytığım piskina bulgandır. Bir neyde usallık olmagandır. Yani şundan var oğlum çıkıp gittim. Bir yaş artist bana gelip ayttı. Şirazdan Sarımsak seni bir yaratkan dedi. İskacılık girdi. Şula aytıp aldılar bizni. Moskovga uqırga gittik. Barabız, poyozga oturduk. Poyozga oturgaç ul vaqtda Sovetlar Soyuzu gimni oynalaydı birinci tapqir. Şunlar Moskovga kirganda мы выезжаем в город, столицу нашей Родины, город Москву deydi. Tağın giymin gitti, uçtu başlı yurtlar görüne başladı. Men aytam, biz sırası yurtlar indi bu deyip xayallanıp baram, men aytam, motor yurtlar. Hazır vokzalga kelip düştük. Kelip düşsek bizni qarşı aldı bir türlü o'qituvchilar. Tramvayga o'tirtdilar da Qozon vokzalidan Riga vokzalına alıp gittiler. Riga vokzali yanında kelip kirdik, biz turası o'ringa iki qatlı, sap-sarı, jarılıb bitken şaksız baraklar. Şol barakta mine şunda turasıyla ünsüz kaldım. Uslu yurtlar.
Ләкин менә шушы баракларда тұру минем гомеремнең иң матур жыллары булып калды. Менә кадерле дуслар, Горький үзенең Лашын турындагы җыр дигән шигырендә мондый сүз әйтә. Безумству храбрых поем славуды. Бу минем әти турында әйтелгән. Мин менә шушы әтиемә табынып, аның мисалында яшәдем, һәм бер вакытта да бер кемнән дә курыкмадым, бер вакытта да ялган сөйләмәдем, баш имәдем, арт яламадым. Менә театрдан булган хәлләрдән беренче генә сөйләп китим әле. Шулай бер вакыт Марсель Хакимович Торцил дигән спектакль куя. Спектакль куя алдына каядыр ялга китте бу. Калдырды Илдар Хайруллинга безнең беләшләргә. Илдар Хайруллин әле яңа эшли башлаган, режиссурда бернинди тәҗрибәсе юк, хәзер инде ул күп спектакльләр куйды. Азапланdık 3 ай туйып беттек инде. Бер заман Марсель Хакимович кайткан, гаҗәп шул көнне генә минем яңа театрга кергәндә бер кеше тутты да 20 минут сөйләштереп торды. Мин соңга калып кердем. Кердем дә Марсель Хакимович әйтә, Рауил, без сине 20 минут көтеп торабыз ди. Марсель Хакимович, без сине 3 ай көттек дидем. Һәм шуннан ул мине сүгә алмады, сүз бетте. Сөйләшеп утырадыр инде. Бер вакыт Шәвкәт абый белән сөйләшеп утырабыз. Нәрсә, Марсель турында да сүз чыкты, Марсель Хакимович турында. Син менә безне сүгәсең, Марсель. Шәрәфине сүкмисең дип әйтте ди. Шәрәфи неуправляемый дип әйтте ди. Мен әйтәм, минем тарафка ителгән иң зур комплимент үз гомеремдә шушы дидем. Ләкин мин җәмәгать бер кеше белән дә теге бик җалагайланып яшәмәсәм дә, bütün rejissörlarımla yaratan. Şiryazdan abini de Urus rejissörü işledi ona xətli. Onu da yarattım çünkü beni oynattı ol. Bilgen rejissörlerini de Marsil Hakimovich'ni de Murazat abini de yarattım. Yaratan Ferit'ni de gelip koygan rejissörler bilen de yaratıp işleyim. Allah'a şükür soğundan min sügüp yürüyeyim kişine. Bay bir kişi yalagaylangan kişi miskin ol. Bayta da şuna mükemmel falan. Sügüneler hem kartayganda eğer o kişi dereceden gitse anı suga başlar. Min eytem, Marsil Hakimovich min eytem aldanarak gitsin idi de kimnin kim ikenin kursun idi. Min anım aktarıydım, min ana rahmet eytiriydim. Başkalar belki sügüler idi, hayvrevler. Bu benim turmuş şulaydı. Kadirli dostlar uzanğa gitti. Hazır indi mene niçin min tayakta atlanıp çıktım. Onun iki sebebi. Birinciden ana şu tayakta atlanıp yürüden şu yaşka jitu bir kıska moment kına. Ondan soň partayga çıkışıga biraz bala akıllı da kire başlıyor. Anısı da var. Hazır kaderli dostlar, men ölüm turunda da öyle başladım. Ölüm turunda oyladım da Tukay'ın tege aytgan sözleri esке düştü. Jırlı ölermim men ölgende de. Dəşmi kalmam Gazrailni kurgende de. Biz kitabız, siz kalasız deyip jırlarmın. Jasadimni tufrak bilen güngende de deyip yazdı. Lakin Kileşkin balnitsasında yatkan fotosuna qarab bir de jırlab öləsi kelmegen. Mena ölü yağından mena Pushkinning şiiri ko'proq menim ruhuma yaqin kela. Şuna göre şunun bilen sözümni bitirgäwlim bik uzuňa ketdi. Büyük Pushkinning şiiri. Брожу я вдоль улиц шумных, вхожу
во многолюдный храм, сижу меж юношей безумных, я предаюсь моим мечтам. Я говорю, промчатся годы, и сколько здесь не видно нас, мы все сойдем под вечность воды, и чей-нибудь уж близок час. Гляжу на дуб уединенный, я мыслю, патриарх лесов переживет мой век забвенный, как пережил он век отцов. Младенца милого ласкаю, уже я думаю, прости, тебе я место уступаю. Мне время тлеть, тебе свести. День каждую годину привык я думай провождать. Грядущей смерти годовщину меж их стараясь угадать. И где мне смерть пошлет судьбина, в бою ли, в странстве, в волнах, или соседняя долина мой примет охладелый прах. И хоть бесчувственному телу равно повсюду истевает, но ближе к милому пределу мне все б хотелось почивать. И пусть у гробового входа молодая будет жизнь играть, и равнодушная природа красой вечной сиять. Татарстанның һәм Россияның халык артисты Равил Шарафиев. Түзгәнегез өчен рәхмәт. Хөрмәтле Равил абый, шундый кызыклы хатирәләр, истәлекләр өчен сезгә бик зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, юбилярны тәбрикләр өчен сәхнәгә Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе урынбасары Римма Атлас кызы Ратникованы чакырабыз. Рәхим итегез. Театр сөючілер. Хәлімні аңлайсыз, бір яқтан зур бәхет елмайды. Равил Шарафині 80 яшьлек юбилейі білән тәбрик итәргә. Икенче яқтан хәлім мүшкіл, ярты сағат тәгәрәтіп күлдірді сүзні нәрсәләр сөйләргә. Ничек рәсми руслыға кіріп китәргә хәзер. Равил абый, республика җитәкчелеге исеменнән, президентыбыз Рөстәм Нургали улы Миңнеханов исеменнән, Минтимир Шарипович Шаймиев исеменнән, Фәрит Хайруллович исеменнән, Мөхәммәтшин Фәрит Хайруллович Дәүләт Советы рәисе исеменнән сезне зур юбилейгыз белән тәбрик итәм. Аларның бүләкләре дә бар. Хәзер сүземнең ахырында мин аларны тапшырырмын. Берничә сүз ихлас күңелдән миңа да әйтергә рөхсәт итегез. Равил абый, Равил Шарафи 57 ел татар театрына хезмәт итә. Уйлап карасаң, исең китәрлек бит. Бу еллар дәврендә нәрсәләр генә булмады илебездә. Сәяси формациялар гасырлар алмашында, халык ачысында, төшесендә кичерде. Равил Шигапович яшьләй сайлаган юлыннан бер кашанда тайпалмады. Кыбласына тугры булып калды. Равил абый, чынлап та сезнең җыр телле үткен рольләрегез халыкны шатландырды һәр чак. Сез бүген дә сәхнә тотасыз. Бу җирдә дә алкышлап алсак дөрес булыр. Сез искиткеч юмарт кеше. Сез халыкка, тамашачыларыгызга
шундый кыйммәтле нәрсә бүләк итәсез. Яхшы кайф. Бүгенге көндә минемчә бик кыйммәтле нәрсә. Рольләрегез бихисап. Аларның һәрберсе асыл таш булып татар театрының тарихына керерлек һәм кергәндә. Инде әҗәл белән Хуҗа Насретдинга килсәк, алар сезнең иҗатыгызга һәйкәлләр булып калсын. Сезнең иҗатыгыз чынлап та яшь аша күлдерә, күлке аша уйланырга, күлке аша яшьләр китерә күзгә һәм мәңгелек яшәү кыйммәтләре турында уйланырга мәҗбүр итә. Ихлас күңелдән тагын бер тапкыр сезне юбилейгыз белән әле күп еллар сәхнәгә чыгып, халкыбызны шатландырырга насыйп булсын. Бүләкләр турында кемдер укып бирә диделәр. Татар театр сәнгатен үстерүгә зур өлеш кертүе һәм күп еллык иҗади эшчәнлеге өчен Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры, дәүләт бюджет учреждениесе драма артисты Шәрәфиев Рауил Шихап улын Татарстан Республикасы алдындагы казанышлары өчен ордены, медале белән бүләкләргә. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургали улы Минниханов. Равил әбинең ордены бар, хәзер комплект өчен медале дә. Рөхсәт итегез, Минтимер Шәриповичның котлауларын җиткерергә. Хөрмәтле Равил Шихап улы, халкыбызның аерым мөхәббәтенә һәм ихтирамына ия сөйкемле сөяк, яраткан артистыбыз Равил Шәрәфигә 80 яшь тулу белән юбилярны һәм барчабызны да чын күңелдән тәбрик итәм. Бүгенге кичәнең күңелле үз ачагына шигем юк, чөнки Равил Шәрәфи үзе үк күтәренке рух һәм юмор гәүдәләнеше. Үз тәҗрибәмнән чыгып шуны гына әйтәсем килә. 80 яшьлек юбилееңдә үзеңдә катнашу зур бәхет ул. Гомерегез буе армый-талмый халыкка хезмәт итеп, милләтебезне күтәрүгә һәм республикабызны үстерүгә керткән тиңсез өлешегез өчен олы рәхмәтемне кабул итеп алыгыз, дигән Минтимер Шәрипович. Минтимер Шәриповичның бүләге дә бар. Бик зур рәхмәт сезгә. Тагын бер кат бик зур рәхмәт, залга рәхим итегез. Рауил аганы Татарстан Республикасы президенты каршындагы мәдәниятне үстерүгә ярдәм фонды башкарма директоры Нурия Миннәхмәт кызы Хашимова тәбрик итә. Кадерле Рауил абыебыз. Бүген бик дулкынданам да, Рауил абый ул бик гади генә шәхес түгел. Шушындый матур, күркәм юбилейгыз белән сезгә чын күңелдән иң изге теләкләрне юллыйсыбыз килә. Татарстан Республикасы аппараты җитәкчесе Сафаров Әсхәт Әхмәт улының берничә генә сезгә булган җылы сүзләрен укып китмичә мөмкин түгел, Рауил абый. Хөрмәтле Рауил Шихапович, күркәм юбилейгыз уңаеннан сезгә ихлас котлауларымны җиткерәм. Чын күңелдән сәламәтлек, бәхет, озын гомер телим. Сез тудырган һәр образ төптән уйланылган, кызыклы, аерым бер дөнья. Сез кабатланмас талант иясе, бу җитмәс зур артист. Сезгә һәм якыннарыгызга киләчәктә яңа уңышлар, иминлек телим. Узак еллар тамашачыларны сөендереп, эшләргә, яшәргә Ходай насыйп итсен. Тирән хөрмәт белән Татарстан Республикасы президенты аппараты җитәкчесе Әсхәт Әхмәт улы Сәфәров.
Шыннан да, Рауил абый, сіз меңа бигрәк тә якын, сіз инде минем якташым да бит әле. Сезнең кебек табигый, сезнең кебек гади, шул ук вакытта, шул ук гадилеге, шул ук таланты белән бөек шәхес, сезгә карап сокланасың, сезгә карап куанасың, сезне кайчан гына күрсәң дә, ул бәйрәм кебек. Сезгә зур ихтирамыбыз, зур хөрмәтебез. Менә мин әле күптән түгел генә сезнең тәртип ФМда биргән интервьюгызны тыңладым, һәм сезгә сорау бирделәр. Сәламәтлекнең озын гомернең сере нәрсәдә икән дип. Сез әйттегез, көнләшмәүдә дип. Бу сифат бөтен кешедә булдыра ала торган сифат түгел. Бу сезнең бик күркәм сифатыгыз. Сез кешедән көнләшә белмисез. Сез кешеләрне яратасыз, хөрмәт итәсез һәм ихлас, дөрес кеше. Сезгә Рушания апа белән сәламәтлек, тигезлек, балалар, оныклар куанышы телибез. Безнең мин балык бистәсенең Казандагы якташлар җәмгыяте рәисе буларак та, Казанда яшәүче бөтен якташлар исеменнән дә сезне тәбрик итәм. Һәрберсе килә алмаганнары яратып, хөрмәт итеп сезгә зур сәламнар җиткерделәр. Әле безнең монда якташлар утыра, алар котларлар. Рауил абый, юбилейгыз белән сезне. Узак яшәгез, озын еллар үзегезнең тамашачыларыгызны сөендереп, куанып, шатланып, үзегезнең акыллы, зирәк, төпле фикерләрегезне яшьләргә җиткереп, аларга ярдәм итеп, шулай итеп яшәргә, эшләргә насыйп булсын. Без сезне бик хөрмәт итәбез, бик яратабыз. Сез татар театрына бик зур хезмәт иткән күренекле шәхес, хөрмәтле шәхес. Бәйрәмегез белән сезне. Җылы сүзләрегезгә бик зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, юбилейны якташлары исеменнән Балык бистәсе муниципаль районы башлыгы Илдар Рәшит улы Тазуддинов котлый. Безнең монда тору бик сезнең янда бик зур дәрәҗә. Сезгә безнең балык бистәсе халкыннан бик зур сәлам. Ва алейкум сәлам. Рәхмәт. Менә безнең балык бистәсе районы халык җибәрде сезгә зур сәлам. Беренчедән, икенчедән сәламәтлек, саулык, озын гомер, менә 90 яшьтә бергә матур итеп тагын җыярга Алла бирсә җыярга язсын. Амин шулай булсын. Җыйлабыз. Алла бирсә. Икенчедән әйткәндә менә сезне тыңлап тордым. Кайда булса да. Тыңлап тордым. Сезнең английский произношение практически британское. Вот поэтому we are great men. Great man. Сезнеңгә исәнлек, сәламәтлек, саулык тагын телибез. Озын гомер. Рәхмәт. Якташларга бик зур рәхмәт. I'm very badly speak English. Yes, of course. Thank you. Бик зур рәхмәт сезгә. Хөрмәтле тамашачылар, Татнефть ачык акционерлык җәмгыяте исеменнән компаниянең Хәзинә газетасы мөхәррире Илшат Камил улы Мингәрәев тәбрикли. Рәхим итегез. Басығыз әлі, қозғалмағыз түлді. Сәхнәгә шығып, сізден алдарақ баса алмаймын. Шуңа күрә біраз артқарақ кетем әлі. Хәйрлі кеш, хөрмәтле тамашачылар. Хәйрлі кеш, хөрмәтле юбилярыбыз. Татнефть ачык акционерлык җәмгыяте исеменнән компанияның республикабызның 18 районында эшләүче нефтчеләр исеменнән сезне шушы матур бәйрәмегез белән котларга рөхсәт итегез. Сез халкыбызга күңел күтәренкелеге, яхшы кәеф бүләк итүче артист, нефтчеләр өчен сез Гариф Ахуновның Хәзинә романы буенча куелган Татарстан нефтчеләренә багышланган бердән-бер нәфис фильмда Зариф ролен башкаручы, нефтчене башкаручы татар артисты. Шуның өчен дә сез безнең өчен кадерле. Моның өчен сезгә аеруча рәхмәт.
Равил Шарафиев ул Аллаһ Тәгаләнең бер кешегә иеп бирелгән таланты. Ләкин бийек артист булып, халыкның сөйкемле сөяге булыр өчен бу талант кына бәлки аз булган булыр иде. Равил абый менә 57 ел сәхнәдә эшләп, сәхнәдә уйнап, халыкка хезмәт итеп, бер генә тапкырда больничный алып, ролен отменять иткән, ролен кичектергән, спектакльне алыштырган артист түгел. Менә шунысы гаҗәп. Мин бүгенге көнгә хәтле моның сәбәбен аңламаган идем. Равил абый үзе сөйләгән вакытта экраннан аның әнисен күрсәткәчтен аңладым. Алма агачыннан ерак төшми. Әнисенең баласы икән Равил абый. Монысы өчен әниегезгә рәхмәт. Хезмәт сөйгәне һәм сезгә дә хезмәткә карата мәхәббәт ширин йоктырган өчен. Бер кызык кына нәрсә әйтәсем килә. Менә шушы спектакльләрне калдырмаудан. Мин әйткәнем бар инде, студент чакта монда театрда эшләгән идем. Шул вакытта американ спектаклен уйнаган вакытта мәрхүм Камил Камалов килә алмады да, сезне моннан где-то ул вакыттан 20 еллар элек Американда уйнаган кешене үзе дә белмәгән килеш Равил абыйны театрга чакырып, сәхнәгә чыгардылар, вот ясадылар. Бер якта бер суфлер утыра, икенче якта икенче суфлер. Равил абый шунда спектакльне үзмичә мотор итеп алып чыккан иде һәм соңгысы менә бабайлар чуагын уйнаган вакытта аягын сындыргачтан бу анекдот итеп сөйлиләр инде. Равил абыйга шалтыраталар икән дә. Равил абый сезнең аягыз сынган спектакльне мен әйтеп бүтән спектакль куйыпмы дигәчтән Равил абый әйткәндәй, 2 кылга да йөргәнне 3 кылга да йөрермен әле, мен әйтмәгез, килән дә уйныйм дип. Равил абый һәр вакыт менә шулай күңелегездә, йөрәгегездә булган вакытта килеп уйнарга язсын. Үзегез теләгән хәтле килегез Камал театрына. Уйнагыз, халкыбызны шатландырыгыз, ә без рәхәтләнеп сезнең сез тудырган образларны карап ләззәтләнербез. Юбилейгез белән сезне нефтчеләрдән сезгә рәхмәт, хаты кичкенә генә. Һәм әгәр рөхсәт итсәгез, бездә кабул ителгән гадәт буенча моны 45 ел буена сезнең килкеләрегезгә түзеп торган Рушания апага бирәсем килә бу чәчәкләрне. Юбилейгез белән сезне. Монысын тыгып куйдым. Кергән белән чыккан бер булмас дип. Дөрес бит. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, шулай ук без Тателеком һәм сетевая компания җәмгыятьлегенә олы рәхмәтебезне белдерәбез. Равил ага Шарафиевны Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт дәүләт академия драма театры тәбрик итә. Сәхнәдә Азат Байчурин һәм Башкортстанның халык Россияның атказанган артисты Олег Ханов. Равил агай, мөхтәрәм җәмәгать, хәерле кис, рөхсәт итегез, беренче нәүбәттә безнең Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт академия драма театрының бөтә агзалары, бөтә коллектив исеменнән һезгә ялкынлы сәлам тапшырырга, һезне олы байрамыгыз менән ысын күңелдән, ихтирам менән котларга рөхсәт итегез. Һезгә дә шулай ялкынлы сәлам, кадерле дуслар. Беләһегезме, мин әле кис бүген эфеннән сыктык та инде машина менән килеп ингәс тә театрга бернисә кеше менән күрешү менән иң беренче сорау нишләптер булды. Һин тагылабында менә карале. Әллә һин кайтмаганың инде. Самолет менән килдегезме? Нисек килеп иттегез алай бик тийтте. Без аерылманык та шикелле дип уйлыйлар инде. Әллә өфелә эшең юк. Мәйтәм бар, эшем бар. Кайтып та тордык, эштә ысынлап та күп. Ләкин мин бүген бында булмаһам, ялкынлы менә хистәр белән килеп, ошо сәхнәгә сыгып басмаһам, бу ниндәйдер олы мәгънәле дөрестлек булмас иде. Мин булдыра алмадым. Шуңа күрә ашкынып килеп йеттек. Чөнки Равил агай белән
бірге оқыған оның иптәштәре, курсташтары. Олар Камал исемендәге Академия драма театрының негізі. Олар Хоқлаңғыз бір буын. Олардың исемдәре аша татар милли театр сәнгатының ниндәйдер сағылышы, олы, матур сағы. Театрдың келесәгілі матур, мен шанам. Ләкин олардың исемдәре инде теге вақытта ук театр күгендә яқты йондыздар булып балкыйны. Әле без уларды белән танышкан сакта. Һәм улардың эшләренә карап, ис киткес без хоклана торгайнык. Йылдар үтте, бергә эшләп, бергә аралашып, гастрольләрдә йөреп, ул агайдардың иҗади эшләрен күреп, был хоклану тойгыһы инде минең генә түгел, безнең бөтә, минең буын артистларының бына Рауил агай һәм уның курсташларына, гомумән Камал театрының өлкән буын артистларына олы ихтирам һәм ярату хисе туды. Ярату хисенә әүрелде. Мына шунда ярату булганда нисек инде түзеп ятмак кирәк. Нисек инде ашкынмаенса килмәенсә калырга кирәк. Рәхмәт Рауил агай һәм һезнең курсташларыгызга, Ринат агайга, Азгар агайга, Наил агай Дунаевка, Гөлсем апайга, Нәҗибә апайга һәммәһенә рәхмәт. Чөнки һез Башкортстан театры менән Камал театры арасындагы дуслыктың нигез ташлары һәм бына ошо дуслык өчен, ошо һезнең хисләрегез өчен, бер-беребезгә булган олы хисләрегез өчен һезгә олы рәхмәт. Алдагы елларда ла һезнең иҗади җимешләрегезне күрергә теләр идек. Рәхмәт, тазалык, хаулык, бәхет, шатлык һезгә. Юбилейгыз котлы булсын, агай. Мына бұл бүләкті қабыл итеп алдыгыз. Бунда балаларының хәзер һезнең игътибарыгызга әлбәттә башкорт халкының күңеле, рухы, уның курайы. Башкортстандың аныктаган артисты Азат Биксурин. Кабул итеп алдыгыз.
Азат Байчурин. Бик зур рәхмәт. Җәмәгать, бу Курай уйнавына түгел. Бу тарих, монда язмыш. Бу бик зур вакыйга. Тапша җигит, менә шушы Курай аша. Рәхмәт. Кунакларыбызга бик зур рәхмәт. Сәхнәдә яна Уфа кунакларыбыз, Уфа Нур Татар дәүләт театры. Театрның директоры Илдар Хажиев һәм артист Руслан Исаметдинов. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле Рәүл абый. Рөхсәт итегез. Сезне шын күңелдән безнең Уфа Нур Татар дәүләт театры коллективы исеменнән шын күңелдән сезне шушы матур юбилеегыз белән тәбрикләргә. Һәм дә сезгә форсаттан файдаланып, зур рәхмәт әйтәсе килә. Зур рәхмәт, Рәүл абый, сезнең булганыгызга. Исәнлек, саулык сезгә. Һәм дә тагы да киләчәктә уңышлар, яңа-яңа рольләр сезгә. Исән сау булып, әле халкыбызга хезмәт итәргә язсын. Рәхмәт сезгә. Хөрмәтле Рәүл абый, хөрмәтле тамашачылар, хәзер сезнең өчен бүләк итеп яңгырасын. Безнең театрыбызның яшь һәм талантлы артистыбыз Руслан Исаметдинов. Дорогие молодые свидары, Сара Садыкова музыкасы, эй, пускай.
Бек зор рахмат сізге. Бейрамыңыз мүбәрәк болсын. Бәхетле болыңыз. Юбилярны Максим Горький исемендәге Оренбург өлкә драма театры тәбрикли. Равилю Шарафиеву посвящается. В нем все совместилось. Живет он одним, любовью к искусству и к ручкам дверным. Сердца он татарскую речью тревожит. Бывает, без русского мата не может. Парит, словно в космосе, как космонавт, строчит эпиграммы похлеще, чем гафт. И тут быть не может, конечно, двух мнений. Равиль Шарафиев – артист, монстр, гений. Вот и мы. Вот Станиславский, присаживайтесь. Я Немирович, так сказать. Правильно, да. Мы Шарафиева с опаской пришли сегодня поздравлять. Но почему ж с опаской все же, хотите, может, нас спросить? Все просто. И на нас ведь может он эпиграмму сочинить. Задумается Станиславский и Немирович в тот же час. Ведь эпиграмма по-татарски. Все засмеются, кроме нас. Вот так. Hep derejeler altında. Что? Başı hep bekireyden. Şepye eşev edeneyden. Vakitsiz kekirden. Я все понимаю, а только перевод. Перевод можно? Татарга талмыч керекме. Вы поняли, кажется, да? А можно что-нибудь? Поясните свою Я мысль. говорю, кюб хелеме утыр. Опять не понял. В чем дело? Я говорю, кончайте, Владимир Иванович, свой славянский базар. Начинайте поздравлять Равиля Шарафиева. Уже можно, да? Ну, наконец-то. Уважаемый, дорогой, блестящий, неповторимый. Поменьше пафоса, Владимир Иванович. Как говорила Раневская, под самым красивым хвостом павлина скрывается самое обыкновенное. Спокойно, вот это здесь куриное- точно поймут, поэтому лучше не надо. Да. Поэтому, кстати, Константин Сергеевич, а вы не боитесь, что Равиль Шигапович нас тоже эпиграммой припечатает? Старик ведь востер на язык. Ну а что же вы хотели от человека, Да. артиста с большой буквы, так блистательно сыгравшего Хаджина Середина? Вот действительно, порою врет какой-нибудь Мудакович, неся бог знает что со сцены, а Насреддин Хаджи Шигапович врет органично, по системе. Должен сказать, Константин Сергеевич, у Равиля сегодня юбилей. Он также классик, такой же классик, как и мы с вами. Да, он еще жив. Да. В отличие от нас. Да. Жив Шарафиев в полной мере. Большой талант не умирает. Его... Скоро встретимся. А нет, живите. Да. Его игре, скажу я, верю, когда он даже смерть играет. Да, этот может. Но поясните, пожалуйста, Константин Сергеевич, что такое юбилей? Ну, Может, человек не юбилей, знает. как известно, это когда много цветов, а ты еще живой. Да. А Равиль Шигапович, как Владимир Ильич, живее всех живых. Ну да, судите сами, уважаемые друзья. Зимой становится на лыжи, а летом на велосипед. Нет, из ума старик не выжил, хотя ему уж много лет. Пьет Шарафиев? Пьет, но в меру. Так Шарафиев говорит. Пусть знаменитое «не верю» ему на это прозвучит.
Вы знаете, но если человек говорит, тем более такой человек, что он не пьет, он действительно, вернее, он пьет, но в меру. Это святая правда. Это горькая правда для настоящего артиста. Да, ну не расстраивайтесь. Мы давай поздравим юбиляра, как мы умеем, да? Так, за вас. За вас. Хорошо. Занюхайте вот этой штучкой. А это что такое? Это? То не бомж пробирался трущобами старой Казани, собирая бутылки пивные, то народным артистам Руси и всея Татарстана собирались ручки дверные. Ах, какой антиквар, для аукционов потерян, но ведь дело его не пропало, и на страже в фойе билетер, охраняющий ручки от двери театра Галяскара Камала. Ну, что правильно, правильно, Равиль. Да. Хрен, положенный на мнение окружающих, обеспечивает спокойную и счастливую жизнь. Я предлагаю еще раз за его здоровье. Прошу. По чуть-чуть. Хорошо, теперь занюхайте вот этой штучкой. А это что такое? Это с дачи Равиля Шигаповича, где он проводит буквально от ранней весны до поздней осени. Нам так доложили? Все правильно, да? Вот. От весны и до осени томной у него есть на даче дела. И живет он там дачным сезоном. Там живет он как Валиулла. Да. Есть такое? Ну вот видите, мы попали Нет, в точку. мне кажется, старика надо в город, в театр. Его ждет театр. По-другому? Как именно? Нельзя, хорошо. Но это мы потом, да. А в театре вновь на сцене зажигая, он блистает и сверкает, как бриллиант. Репетирует с бриллиантом Бекчентаев, прожигая Шарафиева талант. Ну, Равиль, а ты, как мы слышали, собирался уходить из театра. Это правда? Ну а что ж. Ну, что делать? Раз собирался, значит, уходи. Ну и все, да. И прямо к нам приходи в Оренбургский драматический театр имени Горького. Да, конечно. У нас там тоже есть один большой спец по театру. Да. Мы тебя сейчас с ним познакомим. Вы найдете общий язык. И говорим мы Шарафиеву: встречай Рифката Исрафилова. На сцене народный артист России, лауреат государственной премии, художественный руководитель Оренбургского театра имени Горького Рифкат Вакилович Исрафилов. Рифкат Вакилович, прошу вас. Такой, как ты, поэтому микрофон маленький. Спасибо, дорогой мой, когда юбиляр ухаживает за тобой, как приятно. Когда-то Бальзак сказал: вот, искусство – это одежда нации. А самое главное, единственный на сцене царь и владыка – это талантливый актер, то есть Равиль Шарафиев. Дорогой мой, вот когда мы закончили ГИТИС, мы думали, что мы можем что угодно поставить, даже из телефонной книжки спектакль. Потом начинаешь работать и думаешь: нет, это неправда. Для того, чтобы поставить хороший спектакль, необходимо драматург хороший и пьесы хорошие. Это уже потом приходит осознание. Потом думаешь: артистов, я любого артиста возьму, но все равно сделаю тот спектакль, который я хочу видеть на сцене. Потом понимаешь, что без хорошего артиста хороший спектакль делать нельзя, и хороший театр делать вообще невозможно. Поэтому, Равиль, ты замечательный артист. Сегодня сказали абсолютно искренне, и это правда. И правда то, что такие личности, как ты, это поднимает славу своего народа. В данном случае славу татарского народа. Вот здесь написано замечательные слова нашего коллектива. Прочтешь, как обычно это не читают, и поэтому это написано абсолютно искренне о выдающейся личности татарского сына. И последнее.
Какая мечта? Я поставил 2 спектакля, работал 2 спектакля в Москве, работал с замечательными артистами, Борисовым, Песниковым, многими-многими другими замечательными артистами. Но у меня осталась единственная какой-то грусть, еще мы с тобой не встретились на сцене как режиссер, как актер. Я думаю, что до 90 лет все равно встретимся. Вот это подарки. Вот это подарки. Ну, позвольте, да, тоже у нас все не просто так. Прими же наши поздравления, ты классик театра, без сомнения. Нам для тебя не жаль эпитетов, лишь за тебя все нами выпито. Опишем мы со светлым чувством жизнь Шарафиева в искусстве. Примишь в коллекцию до кучки вот эту скромную дверную ручку. Ее скрутили бы когда-то с центральной лучшей двери МХАТа. Это вам. Ну что же, еще раз. Россиянең от казанган артистлары Сергей Кунин һәм Борис Круглов. Сәхнәдә Татарстанның халык, Россиянең от казанган артисты Салават Фатхетдинов. Hürmetli cemaat, hürmetli Erol abi. Buldu balam, işiniz bitti, barınız koydunuz. Erol abi, bizim hani ülken onağım Hayat, ikincisi Reyhan, üçüncüsü kilerge vakıtı yok, büyük важный. Cennetin vakıtı yok. Bugün sizin kutlarga bik uzak edip hazırlandı hatınım Leysen, oğlum Rüstem. Biz indi şöyle söyleşkendik sizin bilen. Onlar bugün özleri tilep Şişli'ye gittiler. Oğlumның yarışları başlana. Bu atına da min irteye gitem. Çünkü sizni kutlamışı yaramay. Mümkün değil. Sizge zor uğuşlar tileyim. Sizin indi siz bizning yaşka yet almasınız. Bizge sizin yaşka yeterge yazsın. Bir zor rahmet. Erol abi benim doğum günüme bulaksız bir tapkırda kelmey. Bu yılda benim doğum günüme Şeşekka degan 1000 so'm akçaсын nariştimi tutub alıp geldi. Aram bulavın Şeşekka. Yani iyi koydu vitam yok mu? Şuna göre Alo kış üşüdürüyor. Roza bulsa vapşı bite. Şuna elimin işitip duram sahne artında Erol abi sizin ağzınızdan kısır degan söz çıktı. Mine mağnasını anlamışa kaldım. Men kirisinçesine aytam bu sözün siz bergen 1000'lik boğaz bulup çıktı. Mana şuşunda bardı ya mı? Abi şulay bulurga tiyiştiri bana. Özün ayt. Balalı dedim deydi. Günü bugün iken. Men sizni qutlayım. Oturadi. Sen uzun bulgaç mena qiyin. Bizni cemaat, bizni beyli 29 yıllık dostluk. Men bunday şahıslar bilan do'st bo'lishim bik shod, qanoat ham deganchik deb aytaymi ekan. Bu tomoshaga san'at yaratishi bir tomoshachi yurindi ul. Hozir jilasi jirni men bulay deb atayım. 80 yoshlik yubileylarda jirlay turgan jir bu. Men bu birinchi bu jirni so'rovi bo'yicha jiradim. Yaratgan artistim Ernat Tajdinovga. Bugün sizga.
Hürmetli cemaat, min әлі ikinci bölükке жаңа kostüm kiyip çıgam. Salavat ana özünün qaysydır tuğan gününe bülek etken idi mine. Мен енді ана киіп келдім, көрінмей, әлі сатып іштім екен деп ойламасын деп, бүгін көрсәтірге ойладым. Бек матур костюм ол. Ол әр туған күнінде мені бөлек беріп тұр, рахмет. Алла. Шуңа көре Құдай өзіне де бере. Сен сау болыңыз. 80-ге жетпегендер 80-ге жетсін, 90-ға жетігіз, 100-ге жетігіз. Бақытты болық, барымыз да, сен сау болыңыз. Сәхнәдә Татарстан Республикасы фольклор музыкасы ансамблі. Ансамбльнің жетекшісі Татарстанның халық Россияның атказанган артисты Айдар Файзрахманов. Hürmetli Ravil abi, muhterem cemaat. Mene Ravil abi özünü kiriş sözünde bek matur etip, kıska gına etip, yok mu şınlap aytam, 80 yıllık ömrün sıydırdı mene şu vakitte. Alkışlı galı Ravil abi. Men nerse aytasım kele, Ravil abi, men sizin artığızdan baram, gel örnek alıp, sizni күзәтеп, çünkü мен Равил абидан тугрәкләп кенә әйткәндә бер 20 яшькә яшьрәк. Мен аның иҗатында буенча да үрнәк алам, аның гаиләдә яшәвеннән дә үрнәк алам. Һәм һәр вакытта аның тормыш юлын барлап барам. Алга таба да миңа минем 80 яшьлек юбилеемне билгеләп үткәндә Равил абый алдында шушы сүзләрне аңа әйтергә насыйп булсын иде. Равил абый өзінің алдағы юбилейларында, инде менә шушы 80 яшьлек юбилейдан алга таба узган юбилейларында өзінің тормыш юлын нәкъ бүгенге шикелле итеп кыска гына сөйләсә иде. Әмма дә ләкин Равил абый өзінің тормыш юлын сөйләгәндә, сез мөгаен барыгыз да һәр берегез үзегезнең гомерегезне барлап, үзегезнең тормыш юлыгызны уйлап утыргансыздыр. Менә мин хәзер Равил абыйга аны остаз күреп, чөнки безнең халкыбыз оста барда телеңне тый ди. Миңа инде әлбәттә бу шигырьне укып чыгу бик җиңел булмас, чөнки аны беренчедән безнең бик фәлсәфи шагыйребез Рөстәм Миңгалим язган. Һәм мин аны Равил абый алдында бүген имтихан тотасым килеп, тамашачы алдында имтихан тотасым килеп сөйлим. Ул барам дип атала. Утырыгыз, Равил абый. Yerге тыйылмаслык дәрәҗәдә кечкенә түгел мин. Yerге тыйылмаслык дәрәҗәдә җиңел түгел мин. Бала чагымда кечкенә идем, җиңел идем, бушлык кебек идем. Тормыш бушлыкка ыргылган һава төсле миңа бәрелде. Зур басым белә каршыма килде дә килде. Ак чәчәккә күмелгән бәрәңге бакчасы булып тормыш миңа килде. Ялга ярында шалбарымны шәйнәп торган ала бозау булып тормыш миңа килде. Кесәмдә диендә юк чакта кибеткә кайткан яңа костюм булып тормыш миңа килде. Завод гудоклары, хезмәт хакы, мәҗлесләр, җырлар булып тормыш миңа килде. Әнкәм хатындагы юллар булып,
Дөньяга сыймый, минем генә башка сыя торган уйлар булып тормыш миңа тулды. Хәзер мин йөк тиелгән машинадай барам. Юл мәшәкатьләреннән хәтта азрак тапланган булсам да, мин үз кеше. Мин дә бәбиләрен ак биләвә төреп үстергән аналар авылыннан барам. Җир әйләнеп эзләремне чорный үзенә. Бер кирәге чыгар тасма сыман.
Ләктіңмі акаянный? Ләктіңмі дем, акаянный? Sen benim bilen alay söyleşmeye mi? Ömür boyu meni oynap yürüp kışı buldun da. Nerse hazır? Kızlar ardından islenip duruysun mu ha? Nerse? Senin ardından islenip girip yaman atalım bunu. Hey! Karalı! Sen benim bilen oturguna söyleşe mi? Sen işlem beni oynamaya başladın ha? Pek popülerlaşıp gittin. Nerse o popüler? Popülerlik nişete. Sen yaşta da sigirte. Muhattanıp divana yatıp kitapına okup yatasın. Yok. Şakıralar. Doğru fark etmez. Çağrı bilgenler. Şuna alışana balık sıyılan kul çaba sikirmenin işesi. Kul çabı bitti. Artist için doping sıman. Eye, milyonu istedip tiyatrodan kurtulmasınlar dağa. Ha sen sikirme, çıkma sahneye. Çıkmasan, hazır kilip jitesin bitsin. Rahat yaşaysın iken Şerefi. 5 yıl sayın jubiley. Ana hükümetten medal maşinacı yasın haman tuymaysan. Abit asıl da senin kim ikenliğini bir kim de bilmey. Siz bit kursağız bilen Sovet zamanından kolgan kort afiristler. Ana hazır men seni bütün halık aldığında faş etem. Ne şekilde? Hazır kurursun. Seni küp mü izledim eti? Eti. Kimsin? Nişek indi kim? Sen nerse eti? Üst kanını tanımıysan mı ne? Yok tanımayım. Endemin televizör karatta. Eyde oğlum, eyde. Toyu bitti mendin kan tanıdan. Eyde, etiyin isen vakitte faydalanıp kalayık. Eyde diyeyim. Eyde, isenmeti digin. Uşağı üzülsün, eytinde isenmeti digin. Ses kiminden dağın? Nerse? Mini kışaklap yatkanda kimsin deyip eytmedin bit. Paşan. Mine? Malayın? Alimin tüle. Enanda notarius kabar. Zavişeniyana orden medallerini yazdır. Bu malayının minike tügelikeni dayınkasız da bilgili. Halimine üzüme şağırında kup çıkardım. Ümitlenip yürümegiz. Bu kimge şağız? Minnem bir nerse de almazsınız. Bilesiz bir nerse. Kimge şağın? Eytem hazır. Şamkayga barıgız. Ayya, Şamkay. Hani kaç? Mına sen bir şiberci git. Biraz koş. Yapıştırıp cipper. Şamkay seni kursa şatlığından üle suyunup. Şonda şiber git kurgaç. Onları onun diyinkası bütün kişiye yoruyturgan. Birden bir diyinka. Nasliyetstvosu var mısın? Hey, nasliyetsi ol. Kvartirlar ziyabet. Arsağız. Mala semeykalarına kimne almışsınız? Oy. Barığız. Of. Rahmet, mesela binden medal. Raul abi, rahmet eti tavıp birgenin için. Menge yaşa. Ali tağın
Убеп бала ясат бит таң. Сен безне нигә ташлап киттең? Мин бит сине югалттым, җаным, җаным. Сатанан. Не, болай мак титырга шинде бигрәк арттырып җибәрдегез. 80 яшымда мондый кабак йоттыра аламмыни мин? Бар, жоғал. Бір нәрсә юк сиңа. Квартирда юк, акчада юк. Минем бердән-бер силдән туган кызым бар. Кемме? Шәрәфиева Резида, кызым. Senin inler mina terek buldu Can жылыңда uşak kabızdım Min tuğanda şundan жылы aldım Kalgan şakta iyide yalgızım Yazmış biziniz sen namadı tuğel Utanalım saldı sularga Birişmişe jingedeki davalarını İkevgin diyenler şabulanda Yazmış bizine sen namadı tuğel Utanalım saldı sularga Birişmişe jingedeki davalarını İkevgin diyenler şabulanda Benim üçün singil mayak buldun Tünle ayım, gündüz kıyaşım Özün eybet, şuna cevap etip Benim süyümünü duyasın Yazmış bizine sınamadı tuğel Utanalım saldı sularga Birişmişe jingedeki davalarını İkevgin diyenler şabulanda Yazmış bizine sınamadı tuğel Utanalım saldı sularga Birişmişe jingedeki davalarını İkevgin diyenler şabulanda Rahmetler sina anlay bildin Her halatin benim көңілнің Өзің әйбәт şuna süyü bilen Cevap birem canım min bugün Yazmış bizine sınamadı tuğel Utanalım saldı sularga Birişmişe jingedeki davalarını İkevgin diyenler şabulanda Yazmış bizine sınamadı tuğel Utanalım saldı sularga Birişmişe jingedeki davalarını İkevgin diyenler şabulanda Birişmişe jingedeki davalarını İkevgin diyenler şabulanda İkevgin diyenler şabulanda Татарстанның атказанган артисты Резида Шәрәфиева. Рахмат әти, рахмат. Ой, Саха Якутия. Яратқан жыршым, достым. Рахмат. Татарстанның халық артисты Рафаэль Сахабиев.
Хөрмәтле тамашачылар, менә читтән карап торганда шундый шук, якыннан аралаша башласаң, бик җитди ул безнең Равил абый. Менә инде гаиләсенә килгәндә, Раушания ханым белән алар чын мәгънәсендә пара кышларны хәтерләтәләр. Гөл бергә, гомергә. Бит яшь чагында мәңге өйләнмим, мәңге бәйсез булам дип сүз биргән була артист. Әмма яши торгач, ялгызлык үзен сиздерә башлый. Улыгая башласа, әнкәйне ничек карармын дигән уй да керә егет башына. Шулай итеп, көннәрдән бер көнне яктырту цехына, театр сәнгатенә мөкиббән булган бер чибәр кыз килә. Исемең ничек дип сорый аннан Равил. Кыз хәтта исемен әйтми, ача гына. Озатырга тәкъдим итә егет, тәкъдим тагын кире кагыла. Моңа кадәр кызлар бер кире какса, алар ягына бүтән әйләнеп тә карамаган Равил, Раушания ханымның күңел кылын 4 мәртәбә чиртеп карый. Сер ачыла. Мәңге кияүгә чыкмыйм дип сүз биргән кызга сүз каткан икән егет. Кырыс тәрбия алган актаныш кызы. Бер иргә чыккач кире айырып кайтсам, әткәй күзенә ничек күренермен дип курка ул. Шуның өстенә әле артист ичмасам. Тик язганнан узып булмый. Бәхтеңә драма артисты язган булса, телисеңме син, теләмисеңме? Яктырту цехындагы прожекторыңны барыбер шуңа телисең. Нәтиҗәдә булачак кайнанасы белән танышырга кайталар. Еллар узгач билгеле була. Равил аганың әнисе Шәмсәдәха апа конакларын узаткач, "И Ходаем, шушы кызны безгә насыйп итсәң иде" дип дуга кылган булган. Үз чиратында Раушания апа да аңа "Рәхмәт әнкәй, шундый ул үстергәнең өчен" дип рәхмәтен әйтеп, ананың бәхиллеген алып кала. Менә инде шул изге Фатиха белән 46 ел гомер бергә узган. Атаклы Шәрәфиевларның бер уллары, бер кызлары, кадерле оныклары бар. Yolları
Татарстанның атказанган артисты Филюс Кахиров. Бик яратам бу жигитнең җырлавын. Уңышларыңа исән сау бул дустым. Юбилейгыз белән Рәүил абый, сезне ихлас күңелдән яратабыз. Сезнең инде теләкләр, иң изге теләкләр. Сезне Ходай Тәгалә рәхмәтеннән, ярдәменнән бер кайчан ташламасын. Инде үзегезнең булуыгыз белән, шушы сәхнәдә уйнавыгыз белән, хезмәт куюгыз белән тамашачыларын да, безне дә, артистларны озын еллар шатландырырга насыйп итсен сезгә. Филюс Кахиров. Хөрмәтле тамашачылар, юбилярны Качалов исемендәге Дәүләт Академия Рус зур драма театры тәбрик итә. Сәхнәдә Татарстанның һәм Россиянең халык артисты, республиканың Габдулла Тукай исемендәге премиясе лауреаты Светлана Романова. Уважаемый, дорогой Равиль Шигапович, у вашего героя Хаджина Средина был верный друг, единомышленник Ишак. Ваш Ишак по жизни – это театр, которому вы служите столько лет верой, правдой, любовью. Играете страстно, ярко, вдохновенно, жадно. Какое счастье, что вы в свое время не поступили в сельскохозяйственный институт и не стали ветеринаром. Благодаря этой двойке мы сегодня празднуем юбилей замечательного артиста. Артиста с большой буквы, удивительного, умного, мудрого, прекрасного. Равиль Шигапович, когда вы приходите к нам в театр, как зритель, вы знаете, на душе как-то становится легко, светло, потому что вы очень добрый, обязательно дарите нам хорошие слова, потому что вы Ра, солнце, Виль, весна, весеннее солнце, светите. Мы благодарим все за ваш свет. Низкий поклон вам и самые горячие поздравления от Качаловского Большого драматического театра. Спасибо. Мы вас любим. Маленький подарочек. Спасибо. Спасибо. Будьте здоровы. Здоровы. Сәхнәдә Рәүил абыйның 3нче буын оныклары, яшь талантлы гимнастика осталары Гелимханова Айлина һәм Элина Валиева. Мы верим и мечтаем. Мы там, где нас так ждали, где на семи ветрах один мотив в сердцах. Через тернии прямо к звездам, выше так же, так легко и просто. Мы начнем и только побеждаем. Если падаем, то вновь взлетаем. Мы знаем, в чем правда. Ты наша команда, и она без тебя высоко не взлетит. Без тебя никогда не победит.
Гелимханова Айлина һәм Илина Валиева. Хөрмәтле тамашачылар, шундый өметле яшьләр булганда безнең киләчәгебез якты һәм өметле. Кадерле кызлар, менә шундый чәчкәләргә үрелеп барсын сезнең киләчәгегез. Уңышлар сезгә, көчле алкышлар. Бик зур рәхмәт. Сәхнәдә Шәрәфиевларның гаилә дусты, Татарстанның һәм Россиянең халык артисты, республиканың Габдулла Тукай исемендәге премиясе лауреаты Венера Ганиева. Şeşip jilge Kıngıraşıp sıkırap yanap Yarsıp sıngı düşün çeynap Kıyma Kıyma Венера Ганиева. O opera tiyatrında iki şan artist talantına, dramatik talantqa iya artistlar var. Birisining Venera G'aniyeva, ikkinchisi zalda o'tiruvchi Rafael Sahabiyev.
Хөрмәтле кишләр, хөрмәтле мөхтәрәм тамашачылар. Конкуренция. Равил абый, яратканыбыз безнең, хөрмәтлебез, кабатланмас бердән беребез. Сезнең кебек артистлар юк һәм булмаячак та. Равил абый әйтә, булса да кирәкми ди. Гаилә дуслары буларак, инде безнең тормышта булган бүтән вакыйгаларны без бергә кичерәбез. Шатлыкта да, кайгыда да. Аннары Рушания белән без көнгә бер мәртәбә булса да сөйләшмәсәк, сәгать ярым гына булса да без җыклый алмыйбыз. Рушания әйтә, син минем өчен снотворный, релакс ди. Шуның белән дә безнең дуслык минем өчен бик кадерле, безнең өчен Камил белән. Аннары Равил абый, син менә безнең үзгәреш җиле проектының беренче проектында син алып баручы булдың һәм безнең проектның син абруен, дәрәҗәсен шундый күтәрдең, Равил абый. Шуңа кадәрле. Әйе, һәм шушы проектта катнашкан барлык шәкертләр дә мине дөрестән дә минем шәкертләр бик күп. Барлык башкаручылар сезгә сәламнәр әйттеләр. Тәбрикләү җиткерергә сезгә бик сорадылар инде. Һәм шушы үзгәреш җиленнән әле күчтән эштә сезгә булачак. Инде менә күптән түгел шушы сәхнәдә тантана проекты, тантана премиясе булган иде һәм сез анда номинант булдыгыз име һәм менә нишләптер менә комиссия Равил абыйның инде яшен булса да хөрмәт итеп ул җиңәргә тиеш иде. Ләкин аңа булмады. Бу дөрес булмады. Шуңа күрә мин менә барлык тамашачылар исеменнән, үземнең исемнән сезгә шушы тантана премиясын бирәм. Инде үзгәреш җиле проектына килгәндә, анда бик күп минем шәкертләр катнашты һәм бүген шушы музыкаль сәлам итеп шушы проекттан минем иң талантлы шәкертем башкаруында Резида Ахиярованың Роберт Миннуллин сүзләренә язылган «Син үлгәнче мине сагынырсың» дигән әсәре яңгыраячак. Шулай итеп каршы алыгыз сәхнәдә Илнар Миранов. Sen
minut sayın bile gidersen yine izler gelip dingizlerge sahralarga gidersen yine izler gelip dingizlerge sahralarga Şirdagi ing yangın köşegide gün ortalarında eserleri Ağatlarsın bilem izemede gün ortalarında eserleri İlnar Miranov. Rahmat. Venera Ganieva ham Ilnar Miranov. Шешкелеріңізні, Венера Хатовна, сізге тапшырам. Рахмат, рахмат бик зор. Рауль аға, қазір сізні Муса Жәлил исеміндегі Татар Дәулет Академия опера һәм балет театры тәбрик итә. Сәхнәдә театрның директор урынбасары Юрий Павлович Ларионов. Исәмісіз, Равиль абы. Вам. Если бы я мог петь, я бы спел. Если бы я мог танцевать, я бы станцевал. Но я могу только сказать, говорить. Мин син яратам. Что в моем вольном переводе означает: волнение сердца не унять. Не стану я пред ним лукавить. В рожденье день хочу сказать: люблю. Не знаю, что еще добавить. А сейчас танцы. Спасибо. Солисты нашего театра для вас исполнят любовный дуэт. О, это убрать надо. Да? Фарид Яруллин, Шурале балетынан Адажио. Сүйімбике Александра Елагина, Балтыр Антон Паладюк.
Александра Елагина, Антон Паладюк. Рауль ағаны сабақташлары бірінші буын шепкеншілер құтлай. Mine kızlarını sayladı, birisi de onun көңіліне doğru келмеді. Әмма ләкин өз тілегіне erişti. Өзі тілеген, өзін яратқан қызны тапты. Hem алар искиткіш матур тұрмыш ғайлә құрып, хаманда яшап яталар. Бірсін-бірсі бик яратып. Hamanda деген bir şey onlarga. Hamanda değil. Min Kazanda yalğız. Benim tanışlarım da yok, tuğanlarım da yok. Mine şu şeyi birine alar tuyuyorlar. Minsiz alarının bir nindi beyramlarda uzganları yok. Her şakırıp, yana yıllar bigrekte kışlap şakıralar. Meni jellep men da min anısın bilmeyim. Min alarga big zor rahmetlimin. İsen sağ olsunlar, balalarını üstürsünler, onuklarını üstürsünler. Başlayayım. Aldım bunlar. Tebrikler. Şepkinçilarga bek zor rahmet hem kışlı alkışlar. Яшьләргә нинди киңәшләр бирер идегез дигәч, Рауль абый, мин акыл сатарга, кеше иретергә яратмыйм. Уйнаган образларымнан гыйбрәт алсагыз, шул җитә дип әйткәне бар. Бу уңайдан аксакалыбызның «Югалту» дип аталган фильмда әйткән сүзләренә колак салу урынлы булыр. Режиссер Илдар Ягафаров. Игътибар экранга. Allah'ıma koyarsan, Allah'ın iyi bilen yaşaları, boşluğunda, iyi uylarlarında ezin bilgeniydi. Aziz bunda, etler bir soğuşa yazdırız.
Менің yanımda ауылda бір аймақ қалды. Сіз екі қыз, екі ағаштығыз. Нешіне керек? Кім өзінің туған жерінде тала? Кімдер? Шәһәрі қызығы сынақай сұма. Онлайндығына бүтін әйі алуында ықтимал. Кімдер? Шетке кетіп ұлаға. Ләкин қайдан шыққан арасына, менде топырақтан оралған арасына ұнатмасқа керек. Ғұмырларын ұлғақтан кіші болып, соқпай керек. Ашта, яланғашта, япай қызда. Мына жолда балаларды саламатыңыз. Сәхнәдә Галиаскер Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры труппасы. Мені ең қаушата тұрған артист біздің труппада ол Равиль Шарафеев. Мен ішін айтам, ихлас көңілден айтам. Шоңа көре мен ғадатта театр біздің артистларының юбилейлары жеткенде әзірленем, ойлайым, нәрселер әйтірге деп. Кулис артында жерейім, кімнер нәрселер сөйледі, қабатланмасқа еді. Бұл жолы тыңламадым да, әзірленмедім де. Біріншіден, Рауль абай, сізден ғафу өтініш сөзі білен башлайсым келе. Мен Рауль абайның 70 жыллығында да болмадым, 75 жыллығында да болмадым. Мен 80 жыллық қызны күткенмін екен. Вот. Һәм ғымымен, менің бұл буын алдында, мен алар шықтылар. Алар алдында башы есім келе. Менә бұл 80 яшьлекләр жеткен артистлар. Һәм тағын әлі алар алда бар біздің. Ол 80-ліклер бір-ikisi. Менә шулар, шул буын алдында, ғұмән бітінсі алдында башы есім келе. Сізнің бұл яшқа қадар бұл сәхнәдә ойнап, жанығызны, жылығызны беру. Бәлі біз мен Мәскәуден қойттық, анда бір Норвегия театры спектакль алып келді. Бізге қарыға туры, көріге туры келді, алар алып келділер. Шулай қадыр 80 яшьлік екі әбіні, екі бабайны кішке жерилер. Кішке жерилер. Бір сөз де әйтмейлер. Менә шығалар да басып тұралар, құшақлашалар да кетелер. Шуны бик зор инде біз менә шундай артистларны алып келдік деп мақтандылар. Біз отырабыз лицея белән залда, алар безнекеләрне күрсәләр, 80 яшьлекләр безне, ничек шауып җиргәннәрен. Шуннан Рауль абай турында шыннан да сөйләү кыен.
ул кабатланмас шәхес, ул катлаулы шәхес. Мин аны кабатлап кат-кат әйтәм. Талантлы шәхес, ул бер катлы була алмый, ул әлбәттә катлаулы була, чөнки ул талант. Шуңа күрә, менә мин мәсәлән бала чактан Равил абый катнашкан спектакльләрен, рольләрен караганда зал көлә, мин көлгәнемне хәтерләмим. Менә бала чактан нинди спектакль, Диләфрүз булсынмы ул, Хуҗа Насретдин булсынмы ул, чөнки аның күзендә гел моңсулык күрә идем мин. Һәм хәзер дә күрәм. Чөнки кеше көлдерү хәзер бик күп кеше көлдерә башлады. Гел көлдерәләр, ә менә Равил Шарафиев кебек көлдерү генә түгел, кешенең күңеленә кирип, аның менә күзләренә карагыз сез. Ул бит андагы тирәнлек, андагы моңсулык. Бу бик сирәк артистта була торган хәл. Шуңа күрә мин әйтер идем, Равил Шарафиев татар театрының артисты гына түгел. Ул минемчә бөтен дөнья да менә нинди бар театрлар, ул любой театрда сәхнәгә чыгып уйный ала торган артистыбыз. Менә шундый артистыбыз бар бездә, эшли бездә. Шуңа күрә рәхмәт сезгә, Равил абый. Зак яшәгез. Сез шаян кеше дә, ләкин минем өчен иң кадерле сезнең менә моңсу күзләрегез. Indi nihayet nişisin mega söz gitti ha. Kutluyoruz, tebrikliyoruz, yaratıyoruz. Barımızına. Kisege tavatırgan. Tukta. Onlar Takmağız demin sizge. Mene şulay aytası kile. Mene bizning cemaat biz Ravil abilar bilan 46 yil birga. Ravil abi ilemegan vaqtda bizning nikohimizda Ravil abining kvartirasida Go'g'ilida o'tdi, to'ylarimiz da shunda o'tdi. Bizning to'yimizda Ravil abi Batullada bo'ldi, Ilhom abida bo'ldi. Mene biz baribizda barliq tuğanlar mında jiyilgan, baribizdan da zo'r rahmat. Birinchidan gina tugul, mene Roshaniya apamizga rahmat. Roshaniya apa shunun qadar tarbiyali Ravil abini, shunun qadar yorata, shunun qadar igilikli, shunun qadar izgilikli. Roshaniya apa shin qo'l shabiyg'ali ittashlar. Bir ko'p sizlarga kuchalar, artistlar. Bolalarimiz birgalikda. Boringizga rahmat. Biz bek yoratamiz sizga. Boshqa biz har biringizni da yoratamiz. Biz sizning bilan har vaqtda da bo'ldik. Rahmat boringizga da. Rahmat. Rahmat onlarga. Rahmat. Oy. Ay. Yarar. Sözümle aytıp bitireyim indi onları. Менә все, мин катнаштым, все, хәзер була, бетте. Hürmetli tamaşaçılar, benim kaderli kollegalarım, bik zor rahmet sizge tamaşaçılarga şulay derrev jiyılıp kelgeniz için. Min teatrga her kişiге rahmet eytem. Çünkü юбилей uzduru ol bütün kişiге meşakkat dudura. Bik köp kişilerge iş yasый. Rejissör indi mine niçençi юбилейimni uzdura Radik Bariyev. İltizar Mehmet Galiyev bilen, İltizar bilen ikisi İltizar. Inspirovkasını tüzey, ol bik ağırız. Men bik zor rahmet eytem.
bütün kollektivime, tamaşaçılar sizge, min mene Hüseyin ağa bir vakit gastrolde ağırıp kaytıp gitkende balay degen idi. O zata çıktık biz eser bariden de bizliklerden ol özünün ağır halin sizdi de balay dedi. Min tanış köngül bilen kitem. Tege dünyaya gitsem tiyatr şanışlı kullarda kola dedi. Min hazır şuluk narsani aytasim kile bizning kollektiv şep hazıranda mına degan yaşlar var. Elgine yaşlar degenlerimiz indi hazır şartlatıp urta buğunna hem hatta yaş degenlerimiz ülken buğunlarını oyni turgan artistlarga eğlendiler. Hazır bizning tiyatrda bulmağımız sezilmeyecek çünkü onlar bütün rollerini oynağını buldura ala turgan zor truppa kala. Biz tanıştap kitalamız. Ondan özümüzün grupu turunda şunu aytalam. Mine bizning bilen Moskovda bir şurda okugan bizden yaşrak artistlar, talantlı artistlar, bütün gruplar bilen allaqaçan ölüp bittiler. Bek talantlı artistlar. Malı tiyatrda iki kişi kaldı. Salomin bilen Kanyaev. Kanyaev hindi olanda işlebi de deyerlik. Salomin'nin da bir güne rolü var tiyatrda. Biz eli özgüz kurasız köpme. Eliminde çıkıp gitmegen kişilerimiz de var bizning. Şuna göre bu uzak yaşaytırgan gaile bizning. Bizni ürettiler birge dost bulup yaşagız. Dost bulup yaşasagız tiyatrda ömrügüz uzun buladıydı. Demek biz dost yaşaganbız, ömrümüz şuna uzundur. Men şunu yaşlarga tileyim. Yaşlarga aytam bit. Mine eligine yaş bulgan artistlarımız çıkıp hazır olularını oynadılar. Mine vaziyetini aytalam. Oynadılar jilkensizlerde. İskender, bizning mine hazır Minvali bilen Ramil çıkıp oynadılar. Olar urta buğun kişiler bulsa da hazır olu buğun artistları. Bütün olu buğununu oynayalatırgan tolu onlardan başka hali bizning ülkenlerimiz bulay da var. Şuna göre tiyatr bik eybat kıla. Min rahmet eytem özüm bilen işlegen her rejissörlarga. Hatta Urus Mikhailov'a da rahmet eytem. Yine yarattı, işletti zamanında. Şunlar Şiryazdan abi bilen işledik. Ul bizne jidi birden. Bizning grupını gel qarab gerdem itip durdular alar. Şulay yok bine Prazat abini zor rahmet bilen iskalam. Marcel Hakimiç bilen indi biz birge tudık, birge üstik. Degendey Marcel Hakimiç ol bizning baxtımız için buldu. Biz Marcel Hakimiç'nin baxtına tuğan balalar bulduk. Şunday birge yaşadık. Hem elbette benim bine Ferit bilen de köpkene spektakller işlegenim var. Kay bir vakitte men soruda bu spektakl nişi gerek, piyesi nişi gerek deyip soradı Huşağız turunda Tufan'ın. Ben ayttim, büyük benim köngülüme yatıp bitmi bu nişiktir deyip hatırındadır Ferit. Lakin işli başlagaç Ferit şunday aybir tudurdu. Biz rahatlanıp, jayilip işledik. Hem mine degen spektakl gelip çıkıp, ol spektakl Tukay premisi aldı. Şundan biz Qaraşikmen'de işledim. Mine degen spektakl. Men oynadım üç singilde. Men Şekhivni gumman yaratam. Rolüm tege birinci baş rol olmasa da men rahatlanıp oynadım. Çünkü yanda yazmışlar. Yazmışlar oynav artistlarga bik rahat.
Менә инде театрдан киттем дигәндә, тотты да әтәш менгән читәнгә Аяз Гыйлаҗевка рольгә чакырды. Чөнки Аяз әйбернең ул әйберен электән яратам, аның мин фикерен яратам, моңын яратам, һәм менә шундан баш тарта алмадым, анда да уйнарга туры килде. Китмәсә, спектакль әйбәт килеп чыкты. Мин менә кай вакытта усал да була беләм. Мине рәнҗеткәннәре дә бар, теге каты сүз әйткәннәре дә бар. Мин рәнҗеткәндә, каты сүз әйткәндә бер вакытта да җыламыйм, сүгенәм генә. Әйбәт спектакль караганда мин җылыйм. Менә күптән түгел без Килмешәк дигән спектакльне чыгардык. Аны Әхәт Гафарның кызы Сөмбел әсәре ул. Кичкенә генә әсәр. Ләкин шуны спектакль биткәннән соң мин тыела алмыйча җыладым да җыладым, сүз әйтә алмадым. Чөнки мин нәрсәдән җыладым? Сәнгатьнең көчен аңлап. Менә сәнгать нәрсә ул дип. Сәнгать, менә без шул сәнгатькә хезмәт итәбез. Шуңа күрә ул кирәкле әйбер. Кешеләрдә җылата, катарсис ясый, аларның хисләрен, акылларын яңарта. Шуңа күрә театрга йөрегез һәр вакытта да, кадерле тамашачылар. Театрда менә дигән артистлар кала. Театр яшәсен, театр яшәсә, татар яши. Татарыбызның тормышын узын айтасыз килә икән гомерен. Татарча сөйләшегез, балаларыгызны өйрәтегез татарча, театрга йөрегез. Рәхмәт сезгә, мин сезнең алда баш иям. Әгәр дә тамашачы булмаса, безне кем ашата? Кем яшәтә? Кем көч бирә? Сез, Галиҗәнәп. Татарстанның һәм Россиянең халык артисты Равил Шәрәфиев. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.